Кадерле дуслар, бүгеннән башлап Дөнья студиясында без яңа сәхифә, Галиҗәнәп шигырь дигән сәхифә ачып җибәрергә булдык. Ни өченме? Без хәзер шундый заманда яшибез ки, тамагыбыз тук, өстебез бөтен. Ни ашасак, ни кисәк шул бар, әмма бик күпләребез рухи азыкка мохтаҗ. Әлбәттә, җырларыбыз да күп, шигырьләр дә бик күп языла, җырлаучыларыбыз да бик күп. Кайчакта ул шигырьләрне кем язган, аның киен кем язган, һәм ул ни өчен кирәк икәнен барлап та тормастан без ниндидер мәгънәсез сүзләргә, мәгънәсез җырларга ярып та китәбез. Әмма миңа калса, без тәмле ашарга яраткан кебек, рухи байлыкның да төрле тәмдәгесе бар. Кайбер кешеләр шигырьнең нечкәлеге белән үзләренең күңелләрен юаталар. Һәм еш кына шундый сүзләр ишетергә туры килә. Туйдырды инде 3 тинлек җырлар, туйдырды инде бу кеше кадерен белмәгән дөнья. Күңел шигырьгә сусады, диләр. Шушы үтенешләрне искә алып, әйткәнемчә, без бүгеннән Галиҗәнәп шигырь сәхифәсен башлап җибәрәбез һәм сезне гаҗәеп сихри шигырь дөньясына чакырабыз. Әле сез безнең тапшыруларда бик күп шагыйрьләребез белән очрашырсыз. Төрле шигырьләр тыңларсыз, үзегезнең күңелегезгә юаныч табарсыз. Бүген әлеге минбәрдә мин кунакта һәм мин сезгә үземнең берничә шигыремне тәкъдим итәм. Бик күңелсез җирдә яшәүләре күңеле катып калган кеше белән дип язган Нияз Акмал. Мин шушы юлларны эпиграф итеп алып, мондый шигырь яздым. Мактаналар күпләр. Мин дип шөкер бу дөньяда дөрес яши беләм. Кулым биреп күрешмим дә хәтта файдасы тимәстәй кеше белән. Шактый яшәп, мин дә әйтә алам, бу дөньяда диеп дөрес яшим. Җитәклим дә китәм кулларыннан тамганнарны күзләреннән яшен. Дөнья кыйммәтләре гел акчага салып үлчәнгән бу заманада, онытабыз кеше күңеленең байлыкларын үлчәп карарга да. Мин мөкиббән нечкә күңелләргә, иманы саф, җаны ап-акларга. Бу кыйммәтләр тәтеми күпләргә, сатып алып булмый акчаларга. Авыр булыр иде яшәү җирдә күңеле катканнар арасында, ярыла бар әзмәс шатлыкка да сөенә белүчләр баласыман. Мин музейда кебек өемдә, әйберләр актарам бүгендә. Менә иремнең төргәкләре, шалбар, галстук, күлмәкләре, чүпрәкләр бар, кеше генә юк. Бусы кайнанам күлмәге, үзе тегәр иде илгәре. Һәр күлмәккә айрым муенса. Бер сүз белән әйтсәк, модница. Юк кайнатамнан һич бер нәрсә. Каберләре генә янәшә. Бусы әнкәемнең яулыгы, тәсбихы, намазлык, Коръәне һәм үзе теккән бер күлмәге. Бик тә бик яратып кигәне. Тегә иде үзе барысында. Үзенә күп күлмәк текмәде. Һәм берсен дә алып китмәде. 3-4 күлмәк бөтен булганы. Һәммәсен дә монда калдырды. Хәтерләмим кияз булганын, һәм көзге каршында торганын. Чүпрәкләр бар, кеше генә юк. Бер көн килеп, минем балалар, минем чүпрәкләрне барларлар. Нигә җыйган дип шаккатып, беришесен утка ягарлар, беришесе китәр чүплеккә. Чүпрәккә соң кемнең ис китә? Барламаслар барысын бөртекләп, һәм элеп куймаслар үтүкләп. Заманалар башка, шыр бүтән, бәндәләрнең кадере киткән. Өс-баш бөтен хәзер, тамак тук. Чүпрәкләр күп, кеше генә юк. Һәм якташым Зөлфәт, мәрхүм Зөлфәт,
Шагыйрьнең шундый шигъри юллары бар. Бар тезләнү ярлы мискенлектән каршыңдагы байга, көчлегә, дип язган. Шушы шигъри юлларны эпиграф итеп алып, мин тезләнердәй тезләр бездә түгел дигән шигырь язган идем. Бәлкем ул сезнең дә күңелләргә хуш килер. Әйе, бардыр ул тезләнү. Юкса Зөлфәт алай язмас иде. Тезләнгәндер. Тезләнмәгән булса, бик ашыгып китеп бармас иде. Тезләнгәндер. Бик көчле дигәштә, ирләр дә бит елый кайчакларда. Мискен генә түгел, булгалый ул. Шагыйрь халкы көчле, бай шакларда. Син бай, көчле, әйбәт шигырь язсаң, кыйблаң дигәненә тугры калсаң, жаның кыйналганын сиздермичә, һаман алга гына барсаң. Кичерә алсаң, әдәм мәсхәрәсе сине юкка барга кимсеткәнне, булмастайны була дип алданып, килмәстәйне килә дип көткәнне. Буладыр ул, була тезләнеп тә, ихлас жаннар, паклар каршысында. Абынасың ләкин гел яманга, юлыгам дигәндә яхшысына. Без тезләндек микән? Тезләнмәдек. Вак жаннар һәм байлар каршысында. Тезләнергә әзер киң җиһанга, сызыл баткан таңнар каршысында. Тезләнергә әзер гөл тажында җемелдәгән кояш нурларына, киң уфыкка, шиксезлеккә таба сузылып киткән авыл юлларына. Мин тотынсам диеп масаймагыз, гамәлегез калыр сүздә генә. Тезләнердәй тезләр бездә түгел, тезләндерәм диеп йөрмәгездә. Һәм без иң бөек шагыйребез Габдулла Тукайны һәр чак күңелебездә тотабыз. Балаларыбызга аның шигырьләрен, әкиятләрен укып, аң белем бирәбез, телебезгә мәхәббәт уятабыз. Инде бәлих булгач та, олыгаеп җиткәч тә без Тукайдан башка әлбәттә яши алмыйбыз. Мин дә һәр көн булмаса да Тукайның туган көннәрендә, вафаты көннәрендә аны һәр чак искә алам һәм ни гаҗәп, шундый көннәрдә шигырьләрдә языла. Тукай туган көндә туган шигырь. Бик нәнидән белеп үстем җәмих эшне. Су ташыдым, җир казыдым һәм тиресне. Авыр диеп көч җитмәслек эшләрнең мин тибәрмәдем анда-монда һич берсен. Кушкан өчен буйсынып мин вөҗданыма урманнарда утын кистем кайчагында. Шунда күрдем сөяннәрнең сөялгәнен 100 000 яшәр мәгърур имән кочагына. Күргәнем бар минем кара урманнарда киеген дә, пошый, бурсык, тиенен дә, уфалланы тартып мендем ур тауларның уртачасы, текәрәге, биегенә. Булды хәтта бүреләрнең каршы чыгып күзләремә текәп карап торганы да. Белеп үстем кара урман уртасында төлкеләрнең уйный торган урларында. Бәлкем шуңа гәрчә җырчы булмасам да, башкалардан моңлы чыга җырларымда. Кемнәргәдер охшамауның, ошавымның бар сәбәбе шаят менә шунда гына. Хакыйкый, мин бер эштән дә җирәнмәдем. Үз-үземне яратырга өйрәнмәдем. Җиһан таңга калып торыр эш кылмадым. Нәҗесне тик вөҗүдемә йоктырмадым. Әйтсә кемдер, синең диеп бу фанида яшәвеңнән бармы мәгънә, бармы файда? Кистереп бер хакыйкатьне әйтә алам. Үз-үземне югалтмадым һич бер кайда. Шуңадыр да, кая гына куйсалар да, ярарлыкмын җирдәге бар инсаннарга. Акыллары зәгыйф булган бәгъзеләрнең тамагына төйер булып утырмага. Фәкыйрлегем сизгәне юк һичкемнең дә, диеп тиеш инде аңа, фәкыйрәгә. Рабый хурдан кесәләре үскән саен, әгъяннарның рухан ягы фәкыйрләнә. Ошамыйдыр гамәлләрем кемсәләргә, раз һәр сүзем. Миңа шулай яшәү рәхәт. Шыр наданнар сафсата дип көлсәләр дә, я Аллаһым, биргәнеңә мең рәхмәт. Булсам да мин инде күптән бәлихлыкта, җитте диеп гамәлемә куймыйм нокта. Калганында яшәремне төгәл беләм, әнкәемнән калган үлчәм өлге беләм. Кылагымны назлап тора, әллә дога, әллә җыр. Алла бирса, Ходай курса, барысы да әйбәт булыр.
Иртән күземне ачканда шуны әйтеп уянам. Көн эчендә әллә ничә кабатлыйм шуны һаман. Алла бирсә, Ходай кушса, барысы да әйбәт булыр. Сез дә кабатлагыз, дуслар. Зыяны юк ул сүзнең. Бәхете күп була диләр. Шулай әйткән һәркемнең. Алла бирсә, Ходай кушса, барысы да әйбәт булыр. Әйбәт булыр. Мин дә сезгә киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз димәм. Һәм сезнең тормышыгызда барысы да әйбәт булсын. Галиҗәнәп шигырь сезгә рухи азык бирсен. Сау булыгыз.